Татар дөньясы зур вакыйга алдында тора. Бу ТАССРның 100 еллыгы. Киров өлкәсе татарлары исеменнән Татарстан Республикасында яшәүче татарларны, бөтен дөньяда чәчелеп яшәүче бөтен татар халкын зур олуг юбилей белән котлыйм. Чөнки бу безнең уртак бәйрәм. Киров өлкәсе Татарстан Республикасы белән терәлеп тора. Ул зандаш өлкә. Алай гына да түгел, безнең тамырларыбыз Казан ханлыгына барып таша. Чөнки бездәге татарларда Казан ханлыгы таркалуы нәтиҗәсендә барлыкка килгәннәр. Нократ яклары бай тарихлы, күп милләтле мәдәнияте белән данлыклы. Татар дөньясына күренекле шәхесләр биргән. Татарстан Республикасы үсешенә дә үзләренең өлешләрен керткән дөнья күләм исемгә лаек булган безнең шәхесләребез бар. Булар галим физик Нургаяз Гарифянов, Татарстанның һәм Россия Федерациясының атказанган фән эшлекләре Галимов, Халиуллин, Ахметов, язучыларыбыз Ләбибә Ихсанова, Рафаил Сибат, Эдуард Касыймов, галим тарихчы, Казан ханлыгы тарихы буенча монография авторы Михаил Худяков һәм башкалар. Татарстан Республикасы чит өлкәдә яшәүче татарлар өчен ул кыйбла. Без нинди генә эшкә тотынсак та, сездән үрнәк алабыз, көч алабыз. Сезнең эшләрегез белән горурланабыз һәм шулай итеп, сезнең шикелле матур итеп үзебезнең эшләребезне башкарырга тырышабыз. Алдагы көндә дә бөек татар халкы бергә булып, бердәм булып, шушы ирешелгәннәргә дә тукталып калмыйча, безнең телебезне, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне, тарихыбызны саклап калуда яңа үрләр яуларга язсын иде. Амин.